Milli klassik dramaturgiyaning Karim Tinchurin ismidagi 6-chi Respublika teatr festivali yana qirg'izildi. Bu festival klassik dramaturgiyani ko'taru, uni qaytaru, uni аңыбызга жеткирүү, hatto uni balalarımızga жеткирүү maqsadi. Aylığım bilen kızımdan sizge bakşıram. Ne gittik kızım? Dünyada akşağa satılmayan verse yok iken. Profesör hazretlerine akşağa satılayken. Satılanlarken. Bizge nasip bildiğin tavırını. Yaşasın millet! Tanrı olmayın güzelimin sine. Ул хатын кызларын күрсәгез. Киләләр. Менә һәрберсенең башында калпак. Кулында зонтик. Икенче кулында букча. Менә инде мирза кызларыннан һич кенә дә аерып ала алмыйсыз. Gel Can Kayım, bir kışaklaşıp da alıgarı. Kışaklaşmıyorum ki Serkayım, kirli. Subhanallah, la havle ve la kuvvete illa
этот фестиваль, который сейчас заканчивается, он действительно посвящен национальной классике татарской, но я думаю, что фестиваль будет жить, потому что он очень важен, он очень нужен для объединения, для выработки основных каких-то позиций в освоении национальной драматургии. И может выйти даже за какие-то рамки, потому что это может быть фестиваль национальной классики других народов. И русская классика – это тоже национальная классика, французская или английская классика – это тоже национальная классика. То есть, развиваясь дальше, возможно, я не знаю, как это может быть, возможно, фестиваль может идти уже и в другом формате. Әрбір режиссер, әрбір театр, әрбір артист өзінің көңіліне сіңдіріп қалғандар, нендей кемшіліктер бар, нендей оңаштықтар бар. Шоңа көре шушы өткен фестивальға қысқаша анализ жасап, қысқаша фикірлер алмашып, келесі елларға нешегірек өткерге екенін белгілі. Мәскәүдән Калягиннан хат килде. Шул кадәр әйбәт хат ул. Нәрсә дип язал? Я счастлив вас поздравить с тем, что после 15 лет забвения фестиваль выходит на новый творческий уровень и как птица Феникс возрождается и восстает из пепла. Счастлив от того, что он наполнен огромным смыслом и несет в себе замечательную идею, обращенную к национальной классической драматургии. Богатейшее литературное наследие, которое Тинчурину удалось оставить своему народу, не потеряло ценности и актуальности по сей день. И вне всякого сомнения его пьесы вошли в золотой фонд многонациональной театральной классики. Тинчурин театр фестивале шкаш, у меня на нишлептер безнең татарлар өчен ниһаять татар театрлар өчен фестиваль булды. Мөмкиндер әйе. Шунда да хәзер менә бу аякка басып бу фестиваль ныгып киткән вакытта, алдагы сезонда премьерасы булган әсәр белән килүне тәкъдим итәргә буладыр ничә. Соңгы 2 ел. Бәлки соңгы 2 елдыр әйе. Я соңгы 1 ел, 1-2 ел дип әйтергәдер. Инде кабатланмас өчен дип әйткән. Һәм иң яхшы спектакльгә шушы 5 артык кертә түгел номинациядә. Баштагы елларда классика булып барса да ярый. Менә бу елгысы татар классикасы иде. Тегесе мировая классикага керсә уже әйләнсә ярый. Өченчесе уже инде заман авторларына әйе. Аннан соң инде гел яңа авторларга күчсә дә ярый. Аналай да барырга мөмкин ул. Чөнки фестиваль булды, состоялся. Ул бик кызыклы фестиваль дип саныйм менә әлеге фестиваль. Вот шушы ике әйбергә игътибар итсәгез иде. Репертуарның чисталыгына һәм пропаганда фестивале. Именно менә бу фестиваль безнең башлап җибәрү кирәк. 14 елдан соң. 14 елдан соң. Сезне бергә җыярга. Әйе, сезне бергә җыярга кирәк иде. Менә хәзерге вакытта менә шу өстәл артында без инде ишетәбез һәм башыбызга сеңдереп калабыз. Нәрсәләр сезнең күзлектән карап ничегрәк күрәсез аны? Менә күпме тәкъдимнәр ишетелде. Алар барысы да исәпкә алыначак. Һәм безнең бу фестивальнең әле бетүе түгел. Безнең менә министерство образования белән менә шундай протокол ясадык дип әйтик инде, положение. Шушы фестивальдән соң менә күргәнсездер, мәктәп балалары бик күбие. Мәктәп балалары бик күбие. Алар целенаправленно килделәр алар. Конкурслар үткәреләчәк. Декабрь аена хәтле. Шушы спектакльне караганнан соң драматургияның Кәрим Тинчурин исемендәге 6-нчы Республика театр фестиваленең ябылу тантанасы.
isim Kerim Tinçurin. Hatırlatıp milli sahnabizning kumush kuzgilarına ting shirin. Bırılıp korap uzgan gümürlerge, yigitler dimin, ey kızlar, biz tügülme gosur şotlarında, jilkensizler, süngen yıldızlar, yok, biz isen eli. Татарстан Республикасы президенті Рүстем Нұрғали Минниханов өзінің қайнар сәлемнәрін тапшырыға қошып жіберді. Сізге мен ихлас көңілден бұл миссияны, бұл вазифаны башқарам. Театрда бәйрәм, гуялар, Волжская, Камал, Карилар, Тинчуриннар, Йырақ йылдызлардан изгі йұртқа сүйініп қарайлар. Yıllar ötken sayın yaktın orta, Ravşan kızın orta teatr, Halık ruhun kileşekke ildir, bir küplerine eli uyatır. Ondan sonra mene bu neyine qararısınız? Mene mene. Görüyorsun fikiriyete mi de baba? Dürüst. Bunlar uylar. Mında inşallah 200'e dolayımız. Yani kileler. Да, вот эта вот работа мне тоже вот немножко как бы неожиданно такое видится. Манера такая интересная. Все-таки есть чувство, что это все-таки детская работа. И в то же время работа смотрится достаточно цельно, все гармонично, ничего не тяжелеет, все не развалится, все хорошо смотрится. Главное, даже где-то с намеком на авангардизм. Ularda qayda biz мәсәлән бу хакында укыганда хаталар үз фикерде. Билгелинде гадәттә булар буенча гына ачыклап биреп мөмкин түгел инде бу. Икенчеләр шиктән эшли башлагач, чагыштырма белән Qarab чыгасызмы син? Birinchi kunlar kimlar bo'ldi inglizda qarab Beğeniriz bunu. Şunu kerak. Haydaymiz, tovushqa qo'yamiz. Jamoat. Agarda shu Mesela bir mola bir kup kilga qirqqa yaqin bunda bilasan shu qo'yib turibdi. Men qur'on takbir qilolmadim. Preparado. Yigit savushi tag'i bir bor, antiga yo'q. Yo'q, shunga ko'ra ikkisini
өзім бірге алды өзім бірге бір номинация аннары мен қараған спектакль екінші номинация болды үшіншісі